Үй алдында үскен оғачларның кем корытты икән тирәкләрен? Кем уйлаган инде язмыш шулай җайлап кына безне сирәкләрен? Гаскәр кебек тезелеп буйга җитте без утырткан горур тирәкләр. Югалтулар үзә үзәкләрне ярсып тибә безнең йөрәкләр. Шул тирәкләр кебек бергә үстек Фәрвәт атлы герой дус белән. Кабереңә барам, сине сагынып, җирен тотам кайнар уч белән. Горурланам дустым синең белән, кыю, батыр, лачын ир булдың. Син һаман да сафта, мәңге үлмәс, халкым күңеленә кергән җыр булдың.